Хәерле көн, җәмәгать. Бу Мари Эл Республикасы Юшут елгасының тирәсе. Менә без монда салы йөзү белән шөгыльләнеп йөрибез инде. Менә без таң тишегендә торып, бик күп кеше тормады инде, күбесенчә йоклый. Шулай чәй әзерләп пешереп ятабыз. Кемдер итекләр монда элеп куйган. Шулай урманнар монда. Безнең сал инде шушы була. Менә Юшут елгасы. Әйтеп китик, бу 16 июнь 2018 елның. Юшут елгасы бераз сай инде җәй җиткәч. Йөреп була инде. Ачыкка төпкә тип булса да шундый матур урыннар, зур агачлар. Әлеге бер көнне дә очрамадык. Без Илет елгасына якын килдек инде. Илет елгасында берәр көн килеп чыгырда. Әлеге бер көнне дә очрамадык. Барыгызга да яхшы көннәр.